Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Дуслар җыелган җирдә спектакленең беренче өлешен тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар. Нурислам, рәссам, Наил Дунай, Миләүшә, Нәҗибә Ихсанова, Рафис, элек шигырь язган, хәзер әдәбият галиме Равил Шәрәфи, Саҗидә, Рафисның хатыны, Дания Нурлы, Фәһим, композитор, Ирек Баһман, Эльмира, Фәһимнең хатыны, Фирдәвес Әхтәмова. Гайнулла, химия фәннәре кандидаты Әсһәр Шакир. Галия, аның хатыны, Флера Хәмитова. Рөстәм, Рәфис белән Саҗидәнең малае, Сәлим Мифтахов. Гөлфия, Гайнулла белән Галиянең кызы, Фәридә Хафизова. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Марсель Сәлимҗанов, алып баручы Рим Кәримов. Радиопостановка магнитофон тасмасына 1979 елда язып алынган. Нурисламның ике бүлмәле фатиры. Балконы да бар. Катнашучыларның Рөстәм белән Гөлфиядән башкалары барысы да шушында. Алар һәрвакыт шулай, бәйрәмнәрне, туган көн мәҗлесләрен бергәләп уздыралар. Әле берсендә, әле икенчесендә, әле өченчесендә. Кайвакыт болай гына да җыелалар, сөйләшеп утырыр өчен. Ун-унбиш ел буе шулай. Чит кешеләрне үз табыннарына бик сирәк чакыралар. Кирәкләре юк, читләр артык. Чөнки болар җан дуслар. Үз сүзләре, үз җырлары, үз серләре, үз эчемлекләре. Күптән инде аракы эчмиләр. Эчкәннәре затлы шәраб, ара-тирә берәр рюмка коньяк. Бу кыланудан түгел, гадәткә кергән. Шулай тиеш, шулай кирәк. Үзләрен шуңа күнектергәннәр. Кыскасы, барысы да молодец. Хатыннары да молодец, ирләре дә молодец. Барысының да эшләре гөрләп бара. Һәрхәлдә барысы да үз тормышларыннан, эшләреннән үзләре канәгатьләр. Ирләрнең яше 40 белән 45 арасында, хатыннар, әлбәттә, өч-дүрт яшькә яшьрәк. Мәҗлесләрдә һәркем үзен теләгәнчә иркен тота. Теләсә кайда утыра, теләсә ни сөйли, теләсә кем белән бии. Тимә минем хатынга дип бармак янаучы, көнләшүче юк. Хатыннар хәтта тол хатын артистка Миләүшәдән дә көнләшмиләр. Саҗидә генә аңардан бераз шикләнә, Рәфисен саклый. Нишләсен, саклаганны саклармын дигән Аллаһ Тәгалә. Менә шулай яши бирәләр җан дуслар. Бүгенге җыелуның сәбәбе, Нурислам яңа картина язып төгәлләгән, шуны карарга килгәннәр. Булган бу! Барып чыккан бу! Зур күргәзмә залының түренә элеп куясы гына бар. Һәм берәр премия дә эләктерәчәксең, Нурислам. Кил, кулыңны кысарга рөхсәт ит. Ни өчендер мин синең йөзеңдә шатлык күрмим, дус кеше. Башкаларыгыз нәрсә әйтер бит әле? Мин әйткәнне әйтерләр. Тәнкыйтьләп кенә карасыннар. Чираттагы уңышың белән котлыйм, Нурислам. Рәхмәт. Күпмегә сатып алалар инде бу әйберне? Әйбер түгел, Саҗидә, картина, художество әсәре. Өйрәтмә, беләм. Эх, егетләр. Шәп бит, ә? Нәрсәсе шәп? Гайнулла? Факт буларак шәп. Син шундый нәрсә иҗат иткәнсең. Калган ягын бүтәннәр тикшерер, белер-белмәс фикер әйтеп сезне көлдерергә җыенмыйм, мин химик кына. Сәнгать әсәрләрен бәяләүче түгел. Аны бит күргәзмәдә химиклар да караячак, Гайнулла. Карасыннар, соклансыннар. Ә мин алар сокланганга сокланам, чөнки алар минем дустымның картинасын күреп сокланачаклар. Галия, шәпме? Син әйткәч, шәп булмый нишләсен? Ә сезнең фикерегез ничек, Эльмира ханым? Фикеремне әйтмәскә мөмкинме? Мөмкин, әлбәттә. Юк, син үпкәли күрмә тагын, Нурислам. Синең ничә айлар эшләгән хезмәтеңне бер карауда бәяләү, Уңайсыз. Нинди үпкәләү ди? Юк, рәхмәт. Фәһимнең хатыны сүзен һәрчак үлчәп сөйләр. Рәхәт Фәһимгә. Борчылма, кабатлап әйтәм. Картинаң менә дигән Нурислам. Юарга кирәктер инде бу уңышны. Сез ничек карыйсыз, җәмәгатьләр, ә? Эх, егетләр! Кызык сезнең белән яшәве, рәхәт, күңелле. Бер көнне малай радиодан Фәһимнең яңа җырын тыңладым. Түзмәдем, җылап җибәрдем. Кешене җылатырлык көй яза белү бәхет бит ул. Сине җылатуы җиңел, Гайнулла. Син бит хис кешесе. Безнең Гайнулла урамнан гармун уйнап үтсәләр дә җылый. Начар көй уйнап, җылатып карасын мине, шулай Рафис, Рафис, Рафис. Ау. Менә, тот әле шампанский шешәләрен ачарга син оста. Тот. Бары тик шунда гынамыни минем осталыгым? Ярый инде, осталыкны күрсәтик алайса. Әй, җибәрегез радиолны, музыкасыз шампанский ача алмыйм. Әйдә, сузма инде, сузма инде. Таптыгыз пластинка берәр, күңеллерәк нәрсә юкмыни анда? Ярый, әйдә, әргән икән әргән, бах икән бах. Әйдә, әйдә, сал. Ягез. Әйдә. Сал миңа, Рафис. Ай, тукта, тукта. Ягез, җәмәгать, тоттык, күтәрдек. Исәнлеккә, саулыкка, Нурисламның бу һәм киләчәктәге уңышлары өчен. Нурислам, синең өчен. Рәхмәт. Менә, Фәһим, сиңа да шундый әйбер язарга кирәк, ә? Менә син Одеттаны биеп дөньяны шаккатырган көнне шундый әйбер язармын, Миләүшә. Мин бит Плесецкая түгел. Мин дә Бах түгел. Исә җилләр, исә җилләр, исә җилләр файдасыз. Төнлә төшләремдә күрәм, көндез әллә кайдасың. Гайнулланың үз репертуары. Безнең Гайнуллага тимәгез, җырласын, өйгә кайткач биетермен әле. Син Гайнулланы биеткән кебек берәү аю биетсә, аю күптән ат казанган артист булыр иде. Ә сине, Рафис, Саҗидә биетмиме? Нигә көләсез, ә? Биетсәм дә, җырлатсам да үз ирем. Үз, үз түтәлем, үз кыярым, ә? Әй, әй, теләсәм свежий килеш ашармын, теләсәм тозлармын, шулай бит, килә монда. Эй, тозлармын дигәннән, минем тозлаган помидорларым гөмбәләгән, Гали. Сарымсак салган идеңме соң? Эй, китапта өйрәткәнчә эшләгән идем инде. Безнең бакча белән янәшә тетя Настяларның бакчасы. Ие. Менә ул тозлый белә. Былтыр тозлаган кыяры быел да шалкан кебек. Эй, бакча дигәннән, дачабызның тәрәзәләре кадакланмаган. Рәфискә күпме тукый? Әле ноябрьдә кермәгән, декабрьдә кадаклармын. Эй, тәрәзәләре ватылып беткәчме? Безнең Гайнулла да кыш җиткәнне көтә. Ай, башладылар инде. Бакча да дача, дача да бакча. Рәхәт менә Нурисламга. Дачасы да юк, мачасы да юк. Өйләнсен, өйләнсә барсы да булыр, әйдә. Исәсе җил исәр инде, одеял ябынсам да, юк канатларым очарга, никадәр сагынсам да. Эх, егетләр, күңелле сезнең белән, егетләр. Өйлән әле син, Нурислам. Дөньясын селкетеп бер туй ясыйк әле, ә? Менә бит, көтәм дә көтәм, табып бирә алмыйсыз бит бер хатын. Эй, атаң башы, менә бит Миләүшә. Миләүшә, чык әле малай Нурисламга кияүгә. Җир җимертеп бер туй ясыйк әле, ә? Сез нәрсә? Сөйләшергә сүзегез беттеме әллә? Дачаларыгызның тәрәзәләре кадакланмаган, кайнаткан вареньеларыгыз әчегән. Бигрәк инде. Нәрсә? Картинаңның исеме ничек булачак, Нурислам? Аты булгач, камыты табылыр, Эльмира ханым. Мин чынлап сорыйм. Ә менә сез үзегез ничек дип атар идегез? Олы юл чатында. Туры киләме? Кызык. Бер яңа анекдот, җәмәгать. Бер хатын идән юа икән. Ире диванда газета укып утыра ди. Зинһар, аякларыңны күтәреп тор әле, дип әйткән ди хатыны. Эй, тәмам җелеккә үттең. Идәнне дә үзең генә юа алмыйсың, дип мыгырдаган ди ире. Бер хатын, бер хатын иреннән врач миңа бер ай диңгез ярында, бер ай урманда, бер ай авылда ял итәргә киңәш итте. Башта кайсысына барыйм икән дип сораган ди. Икенче врачка күрен дип әйткән ди ире. Аңламадым. Ничек ул? Бер бик кызыклы анекдот ишеткән идем. Хәтердән чыккан. Хәтер дигәннән балык күп ашарга кирәк икән. Балык ашаган кешенең хәтере шәп була ди. Ат, ат балык ашамый, шулай да юлын ташламый. Әй, ярар инде. Әйдәгез әле, егетләр, матур итеп бер җырлап утырыйк әле. Миләүшә, әйдәгез әле. Башлагыз әле бер матур итеп үзебезнең җырларны. Галия, төшемдә акча санаганымны күрдем. Нәрсә булыр икән? Акча санау төштә дә, өндә дә акча санау инде, Саҗидә. Баер. Эй, кая инде ул безгә? Туктагыз инде шешек борыннар, а? Матур итеп бер җырлап утырыйк инде кеше төсле. Гел җырлап торырга димәгән бит инде Гайнулла җаным. Соң җырдан туеп булмый бит аннан. Эх, егетләр. Җыр дигәннән, малай, кыска җырлар дигән китапны укып чыктым әле. Дүрт тапкыр укыдым, малакаем, туймадым. Менә ул кайда байлык. Халыкның тарихы. Менә бер җырны гына алыгыз. Элеккеге солдат җыры. Иртән торып тышка чыксам, Карпат тора каршымда. Түбәтәй дип салган идем, картуз икән башымда. Менә син. Язмыш бит монда, аңлаган кешегә. Ә аңламаган кешегә нәрсә? Аңламаган кеше аңа чүп тә юк. Юкка гына химик булгансың син, Гайнулла. Шагыйрь булырга кирәк иде сиңа. Шагыйрь булып булмый. Шагыйрь булып туарга кирәк. Заманында мин дә шигырьләр язып карадым. Әллә ярый шагыйрь түгеллегемне аңлаттылар. Юкка ташладың. Шигырьләрең әйбәт иде синең. Йөрәккә кадала торганнары бар иде, малай. Йөрәк заманы үтте, Гайнулла. Баш, акыл заманы. Дөрес. Нигә, начармыни? Менә Рәфис филология фәннәре кандидаты. Озакламый доктор булачак. Диссертациясен язып бетерде инде. Әллә? Сәйскан. Рәфис, Рәфис нигә аны әйтми торасың? Дуслар, дуслар котларга кирәк Рәфисне. Яклагач котларсың. Җәмәгать, галимнәргә караганда шагыйрьләр миңа күбрәк ошый. Формулалар малай туйдырды. Шигырьгә бит аңа формула кирәкми. Әллә шигырь яза башладыңмы, Гайнулла? Укыйммы? Кеше көлдермә, Гайнулла җаным. Юк, тик кенә тор әле, хатын. Укып җибәримме бер шигырь? Әйдә әле, укы әле, укы. Я инде укы дип ялыныгыз инде барыгыз да. Укы инде, Гайнулла, укы, укы. Укыма, кеше көлдерәсең, Гайнулла. Укы инде, укы. Укысын. Укы, укы. Ак таш булатлар ник ак була икән? Кәҗәнең сөте ник аз була икән? Шуңамы? Шигырысы булды бит. Бу бит Менә, ислам. менә Рәфисне кем алыштырыр. Әйдәгез, яшь шагыйрь Гайнулла хөрмәтенә шампанский эчеп куябыз. Юк, юк, юк. Бар иде заманалар, Нурислам ак аракы чөмерә иде. Хәзер аның өстәлендә дә шампанские. Тәрбияләдек һәм тәрбияләндек. Ягез, җыелыгыз өстәл янына. Нурислам, кыста инде кунакларыңны. Синең мастерской, синең өең. Әйдәгез, сыйланыгыз. Минем өем, синең өең диләр, кавказлылар. Синеке миңа булсын, үземнекен сиңа бирмим. Ник? Минеке дүрт бүлмәле. Әйдәгез, җәмәгать. Тоттык, күтәрдек. Исәнлеккә, саулыкка. Берәрегез ичмасам матуррак тост әйтсен иде. Әйттем ич. Исәнлеккә, саулыкка дидем. Моннан да шәп тост юк һәм булса да кирәкми. Ничә ел һаман бер сүз. Тоттык, күтәрдек. Исәнлеккә, саулыкка, уңышларыбыз өчен. Фәһим хатыны бәйләнә башлады, хәерлегә булсын. Уңышлар белән котлап, исәнлек саулык теләү начармыни? Әйе. Һаман бер сүз. Ничә ел һаман бер сүз. Бөтен кыйхмәте дә шунда аның, Эльмира. Уйларыбыз бер, сүзләребез бер. Кирәк икән, сүзсез дә аңлашабыз. Иске сүзләр искермәгән икән, нигә яңа сүз уйлап азапланырга? Эх, егетләр, әлдә сез бар. Сез булмасагыз нишләр идем? Сезне күргәч, таралып китәм. Мин бит авыл малае. Әйдәгез әле, егетләр, кайтыйк әле безнең авылга. Безнең авыл урамыннан кочаклашып, җырлап үтик әле бер. Менә, рәхим итегез, тост! Ташлагыз әле тост та тост, ни пычагыма кирәк ул, тостсыз гына булмыймыни? Ә нигә? Акыллы тост ишетү, минемчә, бер дә начар булмас ие. Акыллы сүз синдә инде ул, Миләүшә. Ай, Фәһим. Туктагыз әле, дискуссия озакка китте. Миңа, мәсәлән, бернинди яңа тост кирәкми. Без 20 елдан артык бергә. Гайнулла белән Галия 10 ел безнең белән барыбыз да җан дуслар. Нигә аны формальностька әйләндерергә? Матурлап, сырлап әйтелгән тост ул үзенә күрә ярыш. Кем кемне уздырып сүз әйтә янәсе. Минем, мәсәлән, берегезне дә узасым килми. Барыбыз да бер тигез. Аннан соң, аннан соң мин кемнең ни әйтәсен алдан ук белеп торам. Фәһим, мәсәлән, болай дип әйтәчәк. Яле, Рафис. Дуслар, бүген без бергә, көн дә бергә булып булмый. Көн саен бергә булсак та кызык булмас иде. Әйдәгез, бүгенге шатлыклы көн хөрмәтенә бокалларыбызны күтәрик. Ә, үзең, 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 үзең. А, минме? Әй. Мин, эй, беткән баш беткән, элеп куйык, кибә торсын. Дөресме? Ә мин ничегрәк? Гайнуллама? Әйе. Эх, егетләр! Юк, андый кеше булмый. Белмисез, ат урлауның тәмен, ләззәтен белмисез, тишек борыннар. Эй, нужалар, нужалар, безнең баштан узалар, нужа күрмәгән егетләр, хатын-кызда хужалар. Сүзләр әйбәт, Рафис, сүзләр әйбәт. Нурислам ничегрәк әйтер иде? А, Нурислам бокалын кулына алгач, сөзә торган үгез шикелле бокалына озак итеп карап тора да, акыллы кыяфәт белән болай ди. Дөньяда дуслыктан да кадерле, дуслыктан да изге нәрсә юк. Дуслык ул дуслыкның ни икәнен аңлаганда гына дуслык, аның асылы тирәндә. Мөмкинме? Мөмкинме, дуслар, мин үзем өчен үзем әйтәм. Рәхим ит. Әйдә, Нурислам. Минем, минем ни әйтәсене билгеле сез барыгыз да белеп торасыз. Юк. Шулай да мин сезгә бер нәрсә сөйлим. Монысын хәтта Рафис та белмидер дип уйлыйм. Чөнки мин аны бер авыл агаеннан ишетеп кайттым. Димәк, дуслар, менә болай. Туктагыз әле. Әйдәгез, утырып тыңлагыз, ул шактый озын. Килегез әле. Җыелыгыз, җыелыгыз. Килегез бирегә. Булды. Димәк, булдымы? Булды. Димәк, болай. Борын-борын заманда бер авылда бер бөкре егет яшәгән ди. Бөкре булганына бик кимсенгән ди егет. Авылдагы башка егетләргә кушылып аулак өйләргә дә йөрмәгән, кызлар янына да бармаган. Барса да моны кызлар санга сукмыйлар икән. Шуннан егет бер ялгызы урманга китә икән дә, урманда йөри икән. Кошлар сайравын, яфраклар кыштырдавын тыңлап, күңелен юата икән. Көннәрдән бер көнне урманда йөргәндә егет ниндидер ят тавышлар ишеткән. Саҗидә. Тавыш килгән якка киткән егет һәм бер урман аланына барып чыккан. Ә аланда пәри туе икән. Тәк, тәк. Бүлдермә, бүлдермә, бүлдермә. Шуннан. Аландагы меңләгән пәри тәгәри-тәгәри, сикерешә-сикерешә бииләр икән. Ә үзләре чәршәмбе, чәршәмбе, чәршәмбе дип кычкыралар икән. Егет аптырашта калган. Ник дисәң, ул көнне чәршәмбе түгел, ә җомга көн икән. Нишләп әле җомга көнне чәршәмбе дип кычкыралар бу пәриләр дип җегет? Бүген чәршәмбе түгел, җомга дип кычкырып, пәриләрне төзәтергә теләгән. Ләкин уеннан кире кайткан. Меңләгән пәри чәршәмбе дип кычкырганда, бер үзем җомга дип кычкыру килешмәс дип уйлаган җегет. Һәм шунда үзе дә сизмәстән пәриләргә кушылып, чәршәмбе, чәршәмбе, чәршәмбе дип такмакларга тотынган. Барлык пәриләр кеше тавышы ишетеп, биюләреннән туктаганнар. Егет янына туй атасы карт пәри килгән. Син адәми зат дигән карт пәри, монда нишләп йөрисең дигән. Янә дә ни өчен безгә кушылып чәршәмбе дип кычкырасың, бүген бит җомга көн дигән. Меңнәгән пәри чәршәмбе дип кычкырганда, бер үзем җомга дип әйтергә базмадым дигән җегет. Алай икән, дигән карт пәри. Инде алай икән, бездән сиңа ни кирәк, җаның ни тели дип сораган. Миңа берни дә кирәкми, бөтен нәрсәм дә җитеш, хәтта менә артыгы да бар, шуннан котыла алмыйм дип егет үзенең бөкресен күрсәткән. Карт пәри егетнең аркасыннан сыпырган икән, бөкредән җилләр искән. Төп-төз, чип-чибәр җегеткә әйләнгән җегет. Эй, уйлап чыгара бит халык малай, а? Сабыр, Гайнулла, шуннан, шуннан. Егет авылына кайткан. Чишмәгә су алырга төшкән кызлар чип-чибәр, төп-төз егетне күреп шундук гашыйк булганнар. Су алырга да онытып, егет артыннан киткәннәр. Бер-икесе гашыйк булудан һушларын җуйган. Бигрәк инде. Нәрсә бигрәк? Бик табигый хәл. Туктагыз инде, сөйләп бетерсен. Я, я, шуннан, Нурислам. Калганын үзем дәвам итимме? Нәрсә, Рәфис, син дә беләсеңмени? Белмим, ишеткәнем юк, шулай да дәвам итәм. Рөхсәтме? Рөхсәт, рөхсәт. Әйдә, тырышып кара. Әлеге төзәеп кайткан җегет һуштан язган кызларның берсен сайлап алып шуңа өйләнгән. Һәм хатынның шундыена туры килгән, бөкре чагын, ялгыз чагын, үзенә кызлар карамаган чагын сагынып, зар җылаган ди. Шулаймы? Юк, шулай түгел. Шулай түгел, дуслар, менә болай. Күрше авылда тагын бер бөкре егет яши икән. Бу егетнең дәвалануын ишетеп, ул әлеге егет янына килгән. Әйт, зинһар, ничек котылдың бөкреңнән дип сораган. Төз егет ничек булганын сөйләмәгән, җомга көнне урмандагы фәлән урынга бар дип, пәриләр туй ясаган аланның адресын биргән. Җомга көнне киткән күрше авылның бөкре җегете урманга эзләп тапкан аланны. Туйның кызган чагына туры килгән. Әлеге дә баягы пәриләр Чәршәмбе, чәршәмбе, чәршәмбе. Әйе. Әлеге дә баягы пәриләр менә шулай сезнең сыман чәршәмбе, чәршәмбе, чәршәмбе дип кычкыралар икән. И, мескеннәр, дип уйлаган җегет. Пәри дисәң дә пәриләр шул. Бүген җомга көн икәнен дә белмиләр дип, пәриләрне бик нык кызганган. Һәм бүген чәршәмбе түгел, җомга дип кычкырган. Пәриләр биюләреннән туктаганнар. Егет янына теге карт пәри килгән. Син адәми зат дигән карт пәри, монда нишләп йөрисең дигән. Янә дә ни өчен меңнәгән пәри коллектив белән чәршәмбе дип кычкырганда, бер үзең җомга дип кычкырасың дигән. Дөресе шулай, бүген җомга бит дигән җегет. Ах, дөресе шулаймыни? Бүген җомгамыни? Дигән карт пәри. Сиңа бездән ни кирәк соң дип сораган. Зинһар өчен менә шуңардан коткарыгыз дигән җегет бөкресен күрсәтеп. Карт пәри егетнең аркасыннан бер сыпырган икән, егетнең бер бөкресе янына икенче бөкре дә үсеп чыккан. Карт пәри бу егеткә теге бөкре егетнең дә бөкресен өстәп куйган ди. Шуннан? Шуннан шул. Шундый хәл булган ди. Борын-борын заманда. Борын-борын заманда икәне аңлашылды. Мәгънәсе ни? Мәгънәсеме? Бер егет җомга көнне пәриләргә кушылып, чәршәмбе дип кычкырган да бөкресеннән котылган. Ә икенчесе... Икенчесе меңләгән пәригә бер үзе каршы сүз әйтеп, ике бөкренең хуҗасы булган. Ә резюме? Юк. Ул пәриләргә каршы чыкмаган. Дөресен әйтеп, аларның ялгышларын гына төзәткән. Шуннан? Шуннан шул. Менә шундый хәл булган ди борын-борын заманда. Эх, егетләр! Шәп бит бу! Гаҗәп бит бу! Мондый әкиятне, малай, авылда гына уйлап чыгаралар. Сабыр ит, сабыр ит, сабыр ит, Гайнулла. Синең авылың кешеләре даһилар, ансы бәхәссез. Ләкин әкиятме бу, тостмы, Нурислам? Тост. Алайса әйтеп бетер. Нәрсә өчен эчәбез? Менә анысын уйлап җиткермәгәнмен. Ә нәрсә уйлап торырга? Тотарга да җомга дип кычкырган күрше авыл егет өчен эчәргә? Юк, Гайнулла, мин бит алай әйтмәдем. Ә бәлки чәршәмбе дип кычкырган егет өчен эчәргәдер? Я чыннан да, дуслар, ни өчен эчәбез? Ә бәлки бернинди нәтиҗә ясамыйча тотарга да эчәргәдер, ә? Алай булмый. Бер-беребезгә табышмаклар әйтеп сөйләшергә без дипломатлар түгел. Чыннан да мин белмим, өзеп кенә әйтә алмыйм. Әкият миңа ошаган иде, шуңа күрә сөйләдем, дуслар. Юк, Нурислам, син бушка сүз сөйли торган кеше түгел. Без сине 20 ел беләбез. Бәйләнмәгез инде, эчегез дә куегыз. Таралырга да вакыт җиткән, әйдәгез. Гайнулла, әйдә Рәфис, безгә ерак кайтасы. Галия, тик кенә тор әле. Монда кызыкка китте. Әйдәгез әле, егетләр. Яңа баштан башлыйк әле. Ни өчен эчәбез? Эчәләр дә исерәләр, эчми исерсәң иде. Эчәләр дә исерәләр, эчми исерсәң иде. Сезнең кебек дуслар белән гомер кичерсәң иде. Эх, егетләр, шәп егетләр бит сез. Аракысыз исертәсез мине. Шулай, кеше аракы эчмичә исерә белергә тиеш. Әйдәгез әле, егетләр, ни өчен эчәбез? Ярый. Эчмибез. Тост әйтелде. Тост түгел, табышмак. Бер сүзне эләктерсәләр, өзмиләр дә куймыйлар билләһи. Өйдә балалар ялгызлары гына. Ниткән балалар булсын? Берсен өйләндерергә, икенчесен кияүгә бирергә вакыт. Иң куркыныч вакытлары. Мин Гайнулла яклы. Бу бокалны курыкмыйча дөреслекне әйткән егет өчен күтәрәм. Ә, курку курыкмауның монда ни катнашы бар? Мең пәри алдында курыкмыйча җомга дигән. Дисә ни, ул бит карт пәринең бөкре өстәячәген белмичә әйткән. Әгәр дә менә белгән булса, Белгән булса да җомга дип кычкырыр иде. Дөреслек, хакыйкать аның күңелендә ята. Ул инде алдаша белми. Алдашмыйм дип ике бөкре күтәреп йөрисем юк инде анысы. Әйдә, Гайнулла, кайтабыз. Синең турыда сүз бармый, Галия. Син чибәр буең, зифа шәп, авылныкы. Ярый безгә шулай булсак та. Я, Нурислам, әйтеп бетер. Ярый, бетерәм. Әйдәгез, дуслар, Рәфис әйтмешли, исәнлеккә, саулыкка. Юк инде, Нурислам, боргаланма. Ярый алайса. Әйдәгез, кайсы егет өчен эчкәнебезне бер-беребезгә әйтмичә генә эчәбез. Юк. Мин кычкырып әйтеп эчәм. Меңләгән пәри чәршәмбе дип кычкырганда, җомга дип дөреслекне ягып салган егет өчен. Мин дә. Ә мин Нурисламның ни әйтергә теләгәнен аңламыйча бокалымны кулыма алмыйм. Ә мин алам. Ни өчен? Анысын үзем генә беләм. Хатын-кызлардан киткән икән, әйдә, Галия, синең чират. Минем беркайчан да эчкәнем юк, беләсең. Син сүзеңне әйт тә тотып кына куй. Гайнулладан узып сүз сөйләргә куркам мин. Гайнулла җаным ни дисә, шул дөрес. Тәк, монысы да булды. Саҗидәкәй. Әйдә, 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 кайтабыз. Барлы-юклы башымны әйләндермә әле. Димәк, Саҗидәне санга кертмибез. Ничек инде ул кертмисең? Син бер якка да кушылмыйсың. Нишләгәнемне өйгә кайткач сөйләшербез. Без өчәү калдык. Нурислам, әйтеп бетер тостыңны. Мин әйттем. Алай. Киттек, Саҗидә. Рафис. Рафис, син нәрсә, әллә үпкәләдеңме? Безне балалар көтә. Өйдән чәршәмбе көн чыгып киткән идек, бүген җомга. Әйдә, шушында килсә, гел тәмсезләнеп таралабыз. Туктагыз әле, ниткән тәмсезләнү, Рафис? Тукта инде, сине үпкәләтерлек сүз әйтмәдем бит мин. Син минем генә түгел, барыбызның да хәтерен калдырдың, Нурислам. Дуслар арасында киная булмаска тиеш. Төртмә сүз әйтеп шаяртырга мөмкин. Килешмәгән эш эшләсәк, турыдан-туры йөзгә бәреп әйтергә мөмкин. Киная белән сөйләшү дошманнар эше. Зурга җибәрәсең, Рафис. Зургамы? Алайса мин дә бер тост уйлап чыгарам. Әлбәттә, ул авыл агае сөйләгән сыман ук матур булмас. Борын-борын заманда бер авылның бер җегет ялгызы бер ат җигеп урманга утынга киткән. Тиз барып җиткән җегет эшкә тотынган баргач ук, кисә башлаган утынны балта белән тук та тук. Шул вакыт моның янына яп-ялангач, нәп-нәзек Шүрәле килеп чыккан. Болар болай Шүрәлене... Ашыкма, Гайнулла, ашыкма. Шул вакыт җегет янына ике кеше килеп чыккан. Адаштык дигәннәр болар җегеткә. Фәлән авылга бара идек, юлыбызны югалттык дип, җегет яшәгән авылның исемен атаганнар. Җегет боларга үз авылының юлын күрсәткән. Ике кеше рәхмәт әйтеп киткәннәр. Кичкырын гына кайткан җегет авылга. Кайтса ни күрә, авылның көле күккә очкан. Әлеге ике кеше авылга ут төртеп качканнар. Йә, нәрсә өчен эчәбез? Юл сораган кешегә юл күрсәтмәс өченме? Әллә юл күрсәтеп авылыбызны яндыртыр өченме? Әллә икесе өчен дәме? Алай булмый ул, Нурислам. Сүзне өзеп сөйләргә кирәк. Кызык кеше син, Рәфис. Нинди кеше икәнемне 20 ел беләсең. Ә менә синең кем икәнеңне мин белеп бетерә алмыйм. Үзең табышмак, сүзең табышмак. Әй, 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 егетләр. Шәп егетләр бит сез. Алай итеш булмасын, былай итеш булмасын. Монда булган, монда калсын, гаеп итеш булмасын. Тукта инде, Гайнулла! Фәһим! Фәһим, нәрсә булды? Нигә кычкырасың? Ни җырың юк, ни моңың юк. Фәһим! Нигә аны башта ук әйтмәдең? Монда җитди сүз бар, ә син җүләр сатасың. Ах, шулаймыни? Ярый, алайса, сау булыгыз. Туктале. Юк. Туктале, тукта инде, Гайнулла. Гафу итегез. Гайнулла, тукта инде, Гайнулла. Озатма, Нурислам. Рәфис, син кайтасыңмы, юкмы? Кайтам инде, кайтам. Эт эчәгесе булдың. Кем? Минме? Син түгел. Икенче тапкыр синең белән аягымны атлап чыксаммы? Булды бу. Нәкъ безнеңчә булды. Нәрсә дидең, Миләүшә? Нәкъ безнеңчә булды дим, дусларча. Нурисламга бәйләнүегез аңлашылмады. Гайнулланы рәнҗетүең миңа ошамады, Фәһим. Я ничек, Нурислам? Киттеләр. Китүләренә бик борчылмыйсың шикелле. Борчылам. Без дә китәбез. Соң, нишләтим? Әкиятеңнең мәгънәсен бәлки хәзер төшендереп бирсәң? Кабатлап әйтәм, мин ишеткәнемне генә сөйләдем. Әйе, Рәфис хаклы. Синең кем икәнлегеңне белеп бетерә алмыйбыз. Без барыбыз да дуслар. Ай-һай ли! Нәрсә? Әллә шикләнәсеңме? Ярый, хәерле булсын. Мин сине аңладым бугай, Нурислам. Әйтергә теләгәнеңне аңладым шикелле. Рәхмәт, Эльмира ханым. Рәхмәт. Ярый. Нурислам дус, сау булып тор. Картинаңны карарга килеп, әкият тыңлап китәбез. Авыл агайлары арасында ешрак йөр, аларның әкиятләрен күбрәк тыңла. Икенче картина язгач, тагын безгә сөйләрсең. Чәй кайнатмыйсыңмы? Чәй? Ни өчен? Белмим. Мин бүген монда калам. Нигә? Былай гына. Син ул әкиятеңне үзең уйлап чыгардың әллә чыннан да кешедән ишеткән идеңме? Ишеткән идем. Ә нигә бүген сөйләргә булдың? Ә кайчан сөйләргә иде соң? Сөйләргә алдан әзерләндеңме? Әзерләнмәгән идем. Бүген җае чыкты. Дусларың үпкәләде. Башта үзеңне мактаттың да, аннан үпкәләттең. Юкка. Мин аларны үпкәләтер өчен сөйләмәдем. Ни өчен? Соң уйландырыр өчен. Ни турында? Ничек яшәвебез турында. Ничек яшибез соң без? Белмим. Мин бүген монда кунам. Әйттең. Синең яныңа ятам. Ихтыярың. Син мине кысып-кысып кочакларсың, иркәләрсең. Ие. Хатын кызны кочаклап караганым бар. Ничек иркәли торганнардыр, ансын белмим. Өйрәтермен. Мин беләм. Ир куенында яткан хатын. Өйрәтермен. Әгәр дә онытмаган булсам. Әгәр дә оныткан булсам. Булды. Җитте. Әгәр дә оныткан булсам. Син нәрсә? Әгәр дә оныткан булсам. Әгәр дә оныткан булсам, икәүләп өйрәнербез. Чөнки син мине ярата идең. Мин дә сине хөрмәт итә идем. Яраткан кеше, яраткан кешесен кайчан да булса бер иркәләргә тиештер. Әйдә, озатып куям. Өемә хәтлеме? Юк, минем караватым бер кешелек кенә. Миләүшә. Нәрсә? Үз яныңа чакырасыңмы? Юк, син үзең минем яныма кил, янәшәмә утыр. Икәүдән икәү калгач, ирсез хатын кызы белән ирләр нишләргә тиеш булса, шулай эшлә. Мин карышмам. Бар, бар кайтып кит. Мин монда кунам дидем. Типкәләп чыгарырга уйласаң, уеңнан кире кайт. Каравыл кычкырачакмын. Ни булды сиңа? Ә сиңа? Сиңа ни булды? Кайда ул Нурислам? Кайда ул без белгән Нурислам? Кайда ул мине яраткан Нурислам? Бунтар Нурислам кайда? Ярый. Миләүшә. Кума мине. Кума мине. Куркам мин. Бүген ялгызым гына калырга куркам. Куркыныч әкият сөйләдең, Нурислам. Ишетәсеңме, Нурислам? Ишетәсеңме? Куркам. Миләүшә. Миләүшә. Кирәкми, кирәкми, Миләүшә, тынычлан. Юатма мине. Юатма, кыйна. Аяк астына салып тапта, типкәлә, аркама тип. Бөкре үсеп чыксын. Сыйфа буйлы буласым килми. Я. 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 Я кочакла. Аркамнан сыйпа. Котылыйм. Бөкреләремнән котылыйм. Я. Нурислам. Ир кешеме син? Юкмы? Юк, Миләүшә. Мин ир кеше түгел. Ничек? Шулай. Ни сөйлисең син, Нурислам? Соравыңа җавап бирдем. Шаяртасың. Юк. Һәрхәлдә бүген синең өчен мин ир кеше түгел. Син минем өчен беркайчан да ир кеше булмадың. Дөрес. Синең өчен дә, бүтәннәр өчен дә. Ни өчен? Син теләмәдең. Бүтәннәр белән пычранасым килмәде. Ә бүген? Бүген инде соң. Я Хода. Кемнәр соң без синең белән? Дуслар. Дуслар? Әйе. Гап-гади дуслар. Рәфис кебек, Фәһим кебек. Гайнулланы да санарга мөмкин, әгәр дә теләсәң. Я Хода. Ярата идең бит. Ярата идем, һәм син аны бик яхшы белә идең. Нигә соң? Нигә соң алайса соңладык? Зифа буйлы булып каласың килде. Бүген җомга дип кычкырырга курыктыммы? Анысын инде үзең беләсең. Әйе. Әйе, курыктым. Аннан соң Шәһит белән аерылгач, синең белән икәүдән-икәү калмаска тырыштым. Нурисламга сылана дип әйтүләреннән шикләндем. Ләкин син бит моңа үзең дә риза идең. Авызы пешкән кеше өреп каба, Миләүшә. Мин инде бер кат синең алдыңа килеп тезләндем. Ләкин син мине тезләнгән килеш калдырып икенче кешегә кияүгә чыктың. Әйе. Әйе, шулай шул. Шулай. Син хаклы. Бүген кочагыңа керергә теләвем өчен гафу ит. Шулай да син мине кума, ярыймы? Менә шушында гына утырып төн үткәрим. Гафу ит. Ә нигә гафу үтенергә? Без бит дуслар. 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 Миләүшә Нурислам картинасы янына барып, каплаган пәрдәсен күтәреп карый. Кагылма, кирәкми. Нигә? Карадың ич инде. Фикеремне әйтмәдем. Тагын бер карап, фикеремне әйтергә телим. Кирәкми. Кызык икән. Ни өчен? Мактарсың дип куркам. Нигә? Миңа ул Минем үземә ошамый. Тыйнак булып кылануыңмы? Юк. Алайса, үзеңә ошамаган эшеңне ни өчен дусларыңа күрсәттең? Эшемнең барып чыкмавына тагын бер кат ышану өчен. Ышандыңмы соң? Ышандым. Мактадылар ич. Мактадылар. Әйе, мактадылар. Ә аннан соң картинаны читкә алып куеп, шампанскийга ябыштык, анекдотларга күчтек. Кич буе синең картинаң турында гына сөйләшеп утырырга кирәк идеме? Әйе. Эх, Миләүшә! Беләсеңме, әгәр дә ул әйбәт картина булса... Юк, әгәр дә мин әйбәт картина язсам, сез аның турында сөйләшмичә түзә алмас идегез. Бәлки. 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 Бәлки дисеңме? Әйе. Әйе шул, бәлки, бәлки. Бөтен хикмәт тә шунда. Ни чаклы буяу әрәм иттем, ә, ни чаклы вакыт. Ә нәтиҗәсе? Менә шушындый, шушындый хәлләр, Миләүшә, менә шундый хәлләр. Кагылма миңа. Кагылма. Кагылма дип, әллә кай вакытларны искә төшердең. Телисеңме, мин сиңа бер әкият сөйлим. Кирәкми. Монысы куркыныч түгел. Борын-борын заманда. Кирәкми. Кирәкми, ишетәсеңме? Кирәкми. Рафис белән Саҗидәләр квартирасы. Рәфис! Рәфис дим! Нишләп йөрисең инде, Рәфис? Нәрсә үкерәсең? Монда мин. Ничек инде ул үкерәм? Рәфис тә Рәфис. Әйтерсең мин Каф тау артында. Бер кая да китмәгән Рәфисең. Стеналары кара кафельле, зәңгәр чынаяк унитазлы бәдрәфтә утыра. Нигә әле син минем белән болай сөйләшәсең? Бик әйбәт сөйләшәм. Әллә кычкырышырга җыенасыңмы? Караны! Карыйм. Я менә карадым. Кычкырма! Балаларны уятасың. Уянсыннар. Имезерсең дә йоклап китәрләр. Тукта әле, тукта, нәрсә дип тыпырчынасың син, ә? Менә рәхмәт. Мин күпме эзләп таба алмаган сүзне таптың. Тыпырчынам шул, тыпырчынам. Чәбәләнәм. Җәтмәгә эләккән балык сыман чәбәләнәм. Капкынга эләккән җәнлек сыман тыпырчынам. Кылануың кылга сыймый башлады. Ят! Ятам, Саҗидә, ятам. Эченә каз мамыгы тутырылган ефәк тышлы юрган астында хәләл хатынымның кайнар кочагында ятам. Әллә- Эреп китәм. Әллә ошамый башладыммы? Ошыйсың. Синең кебек хатын бармыни ул дөньяда? Миләүшәгез бар бит. Кулыгызда гына күтәреп йөрисез. Артистка. Сезнең өчен ирен ташлап китте. Тимә Миләүшәгә. Тимим. Минем кочагым ошамаса бар. Нурисламыгыздан бушагандыр. Бар аның янына. Син беләсең. Миләүшә барыбыздан да сафрак. Нурислам да Саф булгач, нигә җенләнәсең? Минем ни гаебем бар? Ашарыңа пешерәм, киемнәреңне юам, ике балаңны үстердем. Үстердең. Үстердем шул. Син бу өйдә кунак кына бит. Башта шигырь язам, комачауламагыз дидең, аннан кандидат булам дидең, булдың. Хәзер инде доктор булам дисең. Көннән-көн холыксызланасың. Нәрсә җитми торгандыр сиңа? Кайтасың да миңа бәйләнәсең. Эшеңдә теләсәң нишлә. Ни эшләвеңдә минем эшем юк. Акчаңны алып кайтып бирәсең, рәхмәт. Тик минем нервымда гына уйнама. Болай да бозылып беткән. Мин ошамыйм аңа. Дуслар дигән булып, сөйрисең дә алып китәсең. Дусларың өч тиенгә дә тормый. Әнә бүтәннәрнең дуслары. Сөйлә. Сөйлә. Сөйлим шул. Әллә куркып тораммы? Йә, нәрсәгә пәриең купты бүген, ә? Нәрсәгә? Ә? Минем яныма ят дигәнгәме? Эй, эй, Ходаем, ятма, ятасың килмәсә. Әнә диван. Кит, торма каршымда сүрәем. Безнең өйдә аракы бармы? Каян килсен? Шампанский гына эчәсең бит. Бар әле алып кил. Эчәсең килсә бар да эч. Эчмибез дип кыланган булалар тагы. Җае килсә, бочкасына чумалар. Саҗидә! Кит, йокым килә. Эч поша. Нигә поша, белмим. Нигә сөйләде ул әкиятен Нурислам? Нигә ул әкият күңелгә кереп кадалды? Нигә без ачуланып кайтып киттек? Чәршәмбе булса ни дә, җомга булса ни. Нигә үпкәләдек соң әле без? Э, шуңа пыр тузасыңмыни әле? Эч поша. Нигә сөйләде ул әкиятен? Нигә сөйләгәнен аңламадыңмыни, ә? Аңламагач аны миннән сорыйлар, пырлап йөрмиләр. Нигә сөйләде соң, әйт? Көнләшә ул сезнең Нурисламыгыз. Нидән? Даныгыздан. Дан? Нинди дан? Минем кандидат булуым миңа нинди дан өстәде? Фәһимнең нинди даны? Җыр язудан узалганы юк. Бер балетын 15 ел яза. Миләүшә урта кул артистка. Гайнулла нинди ачыш ясады? Нурисламның даны безнекеннән зуррак. Ул дәрәҗәле күргәзмәләрдә катнаша. Юк. Анда бүтән нәрсә. Син Шәһитне беләсең бит. Миләүшәнең иренме? Миләүшәне кушмыйча булмыймыни? Я, беләм инде, беләм. Хәтерлисеңме? Миләүшәнең туган көнендә бездән аерылганы үзен үзе әллә кемгә куйган өчен Шәһиткә бәйләнгән идек. Шәһит бездән вак кешеләр дип көлгән иде. Без үпкәләп кайтып киттек. Һәм бүтән очрашмадык. Нурислам. Шәһит сүзләрен кабатлады бит Нурислам. Әкият сөйләгән булып бездән көлде, безне мыскыл итте. Янәсе безнең бәябез сукыр бер тиен. Бездән көләргә аның ни хакы бар? Үзе кем ул кадәрле? Дөньяны шаккатырлык ни иҗат итте? Бүгенге картинасы да әллә ни түгел бит. Шул темасы да күләме генә. Нигә мактадың соң алайса, ә? Чыннан да, Саҗидә, нигә мактадым? Соң күңелем кайтарасым килмәде, иҗат бит. Шигырь яза идем заманында, тәнкыйтьләп биздерделәр. Бизәрлек булгач, димәк, шагыйрь булмаганмын. Ярый, мин бүген мактап алдаштым да. Ә нигә Нурислам? Ата каз кебек бер үзе. Ялгызы җенләнеп ята да әкият уйлап чыгара. Үз гомереңдә ичмасам бер мәгънәле сүз әйт, Саҗидә. Син әйтә алмаганны нишләп мин әйтим ди? Сиңа рәхәт яшәве, Саҗидә. Син томана. Нәрсә? Мин дә томана, миңа да рәхәт. Күрәсеңме, ничек рәхәт? Өстә махровый халат. Ә халат астында нәрсә? Шулай, халатны салабыз да, юрган астына чумабыз. Кит тегеләйрәк. Ярый инде. Иртәгә дачага барып, өйнең тәрәзәләрен кадаклап кайтабыз. Шулай, Саҗидә, шулай. Кадакларбыз тәрәзәләрне, кадакларбыз. Маңлаена бер сукты, маңлаеннан ут чыкты. Бер селтәде, бер ауды, бер ауганга ун ауды. Әллә тагын шигырь яза башладыңмы, ә? Кызганычка каршы, бүтәннәр язганны укыйм. Шигырь яза идем бит. Әйдә, йокла, сабый. Сыйпама. Сыйпама минем аркадан, сыйпама. Барлы-юклы бөкеремне бетерәсең. Тагын тотындыңмы? Сыйпама аркамнан, кагылма миңа. И, Ходаем, бик кирәгең бар иде. Нишлисең? Киенәм. Кая барасың диләр сиңа? Ник дәшмисең? Кая барасың диләр сиңа? Чишен хәзер безне чишен. Эй, вы! Че расшумелись-то? Рөстәм улым, әти мине кыйный. А, ты че, мамка, обижаешь? Нигә алдашасың? Кыйнадыммы мин сине? Этеп җибәрдең. Взрослые люди спокойно спать не можете. Әнә әтиң чыгып китәм ди. Ну и куда? Урамга чыгып керәм. Баш авырта. Ну и хорошо, а че тут шуметь? Беләм мин аның кая барганын. Бар, син аның белән чык. Еще чего не хватало. Че, он маленький, что ли? Как-никак кандидат наук. Көләсеңме? Әтиеңнән көләсеңме? О чем мне смеяться? Я серьезно. Барыбер үзеңне генә җибәрмим, ишетәсеңме? Барыбер үзеңне генә чыгармыйм бер кая да. Умора. Че она ревнует, да? Ну и дура. Ни дидең? Син әниеңә... Ладно, ладно, не петушись, старик. Иди, иди, гуляй. Сез Галиәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Дуслар җыелган җирдә спектакленең беренче өлешен тыңладыгыз. Спектакльнең икенче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 13 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хәзер сезнең игътибарга Галиәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Дуслар җыелган җирдә спектакленең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Фәһим белән Эльмира җылы киемнәрдән, янәшә балконда утыралар. Суык түгелме сиңа? Юк. Киез итек киеп чык. Аны кем эзләп тапкан? Нурисламның бу картинасы мине аптырашта калдырды, Фәһим. Ай, аптырарлык бер нәрсә дә юк. Барысы да ачык. Артык ачык шул. Ә җан тирәндә. Картинаның җаны юк. Яратып язмаганы сизелә. Ул аны үзе дә белә ахры. Сөйләшми генә утырыйк әле, Эльмира. Дөньяны тыңлап утырыйк. Дөньяны балконнан гына тыңлап булса икән. Балконга чыгып дөньяны тыңлыйбыз. Бүлмәбезгә кереп. Әйтеп бетер. Ә гомер үтә, үтә, үтә. Һаман бер сүз, бер җыр. Нигә әле син шулай? Утырып уйланасы иде. Уйланырга вакыт таба алмыйбыз. Югыйсә күпме вакыт мәгънәсезгә бушка әрәм уза. Тыз-быз чапкан булабыз. Нольгә нольне кушсаң, ноль була. Гап-гади арифметика, ә без шуны белмибез. Нурисламның әкияте бу хакта түгел иде. Әкиятнең монда ни катнашы бар, Фәһим? Тормыш, чынбарлык әкияттән катлаулырак. Мин ярый, мин укытучы инде. Минем кулымда бүтәннәр язган дәреслекләр, программа, мин шулар буенча укытырга тиеш. Ә син? Син нәрсә эшләдең? Сизәсеңме? Син елдан-ел сүз сөйләргә остара барасың. Газеталарда мәкаләләрең ешрак чыга башлады. Ә бит синең төп эшең сүз сөйләү түгел, музыка. Музыкага сүз кирәкми. Йокларга вакыт. Бер көнне мин синең студент чакта язган ноталарыңны актарып утырганыңны күрдем. Нигә актардың син аларны? Кызык ич. Яшь чакларның истәлеге. Алдашма инде, беләм бит. Шуларны җыйнаштырып, ямап, сипләп җыр яздың. Имештер яңа көй. Әкрен. Нигә курыктың? Курыкмадым. Кешеләр йоклый, без тавышланып утырабыз. Газетадагы соңгы мәкаләңдә Корбановны тәнкыйтьләгәнсең. Янәсе күп яза, ашыга. Аңладым мин сине. Корбановны тәнкыйтьләп, үзеңнең ялкаулыгыңны акларга маташкансың. Арттырыбрак җибәрә башладың, Эльмира. Акыллы хатын дигәч тә һәр нәрсәнең чамасы бар. Ярый. Шами икән дәшмим. Үзең беләсеңдер. Тик шунысы яман, күңелсез. Мин синең хатының. Синең белән горурланасым, хәтта мактанасым килә. Дөрес, радиодан җырларың бертуктаусыз яңгырый, ләкин мин куана алмыйм, һаман бер җыр. Нигә гел җырлана торган бер җыр язу начармыни? Түгел дә, хатын-кыз нәфесле була. Минем опера-балет театрында, зур концерт залларында утырасым килә. Сәхнәдә син язган опера яки балет. Симфоник оркестр синең симфонияңне башкара. Ә мин иң затлы киемнәремне киенеп, синең белән янәшә утырып шуларны тыңлыйм. Кул чабалар. Ә мин моны бит минем ирем язган дип боргаланып утырам. Синең хатының икәнлегеңне белсеннәр өчен галстугыңны рәтләп куйган булам. Маңгаеңа бәреп чыккан тир бөртекләрен сөртеп алам. Халык кул чапмаячак. Халык кул чапмаячак. Аңа симфонияләр кирәкми. Аңа җыр кирәк, гап-гади җыр, мәҗлесләрдә җырларлык. Юк! Юк, юк! Меңләгән кеше чәршәмбе дип кычкырганда ни өчен җомга дип кычкырырга? Бозма Нурисламның әкиятен. Ул кеше димәде, пәриләр диде. Кемнәр соң алайса пәриләр? Нурисламның үзеннән сорарга иде. Ду кубып кайтып киттегез, пәриләрнең кем икәнен белергә курыктыгыз. Ә ул ни сөйләгәнен үзе дә белми. Күңелгә шом салып җибәрде. Ни әйтергә теләде ул әкияте белән? Ни әйтергәме? Әгәр Нурислам әкиятен сөйләмәгән булса, без төн уртасында монда утырмас идек. Җыен юк бар анекдот сөйләп яки кыяр тозларга өйрәнеп утырыр идек. Я булмаса, мышный-мышный йоклар идек. Синең белән монда утырып ни кырдык? Үзең әйтмешли, сүз дә сүз. Юк, Фәһим. Уйландың син. Уйлана башладың. Кызык кына син. Әйтерсең, башка чакта уйланмыйм. Эчем тулы ут, беләсеңме, эчем тулы. Син әйткәннәрне мин белмимме? Күптән беләм. Өзгәләнә генә башны җүләргә салып кына йөрим. Ә син тагын да ныграк өзгәлән. Төн йоклама, безне йоклатма, түзәрбез, бөтенесе синең өчен. Миңа бер нәрсәң кирәкми, акчаң кирәкми, дәрәҗәң кирәкми. Өзгәләнүләреңне көйгә сал. Шулай да ни әйтергә теләде Нурислам? Мин әйткәннәрне әйтергә теләде. Юк, кинаясе бүтән иде аның. Без аны мактадык, ә ул бездән көлде. Бездән көләрлек дәрәҗәдә үсеп киттемени? Вакланма. Мәсьәлә ваклануда түгел. Кемнәр ул пәриләр? Кемнәр ул ике егет? Ул безне ниндидер хыянәттә гаепләргә теләде. Кемгә хыянәт иттек без? Эльмира өйгә кереп телефон аппаратын алып чыга. Мә, шалтырат. Туктале, нигә монда алып чыктың аны? Дөньяны тыңлый-тыңлый шалтырат. Җүләр сатма әле. Син җүләр сатып йөргәндә миңа да ярый торгандыр. Мә, сөйләш. Нурисламмы? Фәһим бу. Угу. Миләүшә андамы? Менә, сөйләштек. Трубканы куйды. Ә син тагын шалтырат. Туктале, Эльмира, нишләвең инде бу? Сөйләш. Нурисламмы? Нигә трубканы куйдың? Миләүшә ни өчен җылый? Йокламыйсызмы? Кәефең ничек? Әлбәттә, әлбәттә. Синең кәеф шәп булырга тиеш. Шәп кәефле егет бит син. Синнән дә шәп кәефле кеше юктыр җир йөзендә. Фәһим! Гафу ит. Кычкырмыйча гына сөйләшәм. Мин сөйләшергә дә теләмәгән идем, әнә. Эльмира мәҗбүр итте. Әйе. Без әле монда Эльмира белән синең әкиятеңне анализлап утырабыз. Тик менә белә алмыйбыз. Кемнәр ул пәриләр? Әйе, әйе, кемнәр? Бөкреләребездер инде аның. Пәриләр кемнәр дим? Рәхмәт. Аңлашылды. Күңелең булсын. Сөйләштек. Пәри пәридер инде ул ди. Син сөйләшмәдең, Фәһим. Син кычкырдың. Тукта инде, җитте бит инде, туйдым. Нигә җанымны кыйныйсың? Гайнулла квартирасы. Гайнулла идәнгә чалкан яткан. Янында ун-унбер яшьлек кызы Гөлфия басып тора. Әти! Әти дим! Әти, тор инде, чалбарыңны буйыйсың. Кримплин штан буялмый ул, кызым. Әни, әйт инде әтигә, торсын. Ятсын, кызым, ятсын. Ятып туйгач торыр әле. Әйдә, без йоклыйбыз. Әти дә йокласын. Әти дә йокласын, әни дә йокласын. Йокы, йокы, йокы. Безне алга йөрткән йокы. Безне кеше иткән йокы. Йокы, Бел, йокы. иртәгә чалбарыңны үтүкләмибез, үзең үтүкләрсең. Үтүкләрмен, кызым, үтүкләрмен. Киле булса үтүкләрең, Кримплин чалбар, бөгәрләнми ул, кызым. Безнең әни җүләр, әйеме, әни? Шыр чыккан. Шыр чыккан ук түгел, җүләр генә. Эх, безнең җүләрлек, исәпләсәң, үләрлек. Эх, безнең җүләрлек, исәпләсәң, үләрлек. Тор әйдә, тор. Тор инде, әти. Әни, әйдә торгызыйк әле әтине. Арыдым, тор, Гайнулла җаным, тор инде, кыланма. Йокым килә, иртәгә дежурствога барасым бар. Галия, Әү. син бит врач кеше. Йөрәкне ачып кара әле. Эй, нишли икән анда? А? Нишләсен? Мин сакаллы сабый дип тибә. Әни. Әни. Сез бүген кемнәргә бардыгыз? Нурислам абыеңнарга. Әни. Нигә аның хатыны юк? Миләүшә апаның ире юк. Сиңа без булгач җиткән, бүтәннәрне тикшермә. Гөлфия. Кил әле минем яныма, утыр әле. Иә? Кызым, бер әкият сөйлимме сиңа? Ниткән әкият инде ул, Гайнулла җаным? Дәшмә, әнисе. Дәшмә, хатын, характерымны беләсең. Әти, кем язган әле шулай дип? Беләсең ич инде, нигә төпченәсең? Борын-борын заманда, кызым, бер авылда бер егет яшәгән. Урманны бик яраткан егет. Эче пошса урманга китә икән дә көннәр буе шунда йөри икән. Яфраклар чырдавын, кошлар сайравын тыңлап юана икән. Көннәрдә бер көнне Кызым, бер сорау биримме сиңа? Әкият сөйләмисеңмени? Әкиятне аны бәләкәйләр генә сөйлиләр. Син хәзер инде зур кыз. Шундый сорау сиңа, кызым. Әйт әле. Бүген нинди көн? Бүген понедельник, вторник, среда, четверг. Пә. Четверг, пәнҗешәмбе. Пәнҗешәмбе үтте инде. Җомга туды, әнә сәгать бер. Шундый сорау сиңа, кызым. Әгәр дә без әниең белән менә бүген җомга көнне чәршәмбе, чәршәмбе дип биесәк, син ни әйтер идең? Минме? Әйе, син. Ә ник бийсез? Ярый, ярый. Бимичә генә чәршәмбе дип такмаклыйлар. Кил әле монда. Кил әле. Я, я. Үтәсең дә үзәкләремә, Гайнулла җаным. Я инде телең калмас, Гая. Чәршәмбе, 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 чәр... Нигә көләсең? Чәршәмбе, чәршәмбе. Нигә чәршәмбе дисең, бүген җомга бит. Кызыгыш. Әгәр дә без әниең белән чәршәмбе дип чынлап әйтсәк? Белмичәме? Әйе, белмичә әйтсәк. Төзәтер идеңме безнең ялгышны? Ничек инде төзәтмисең? Әгәр дә без белеп, юри әйтсәк? Эй, юри булгач, чынлап булмый инде ул. Әйләндермә баланың башын. Тик кенә тор әле. Кызым, дикъкать белән генә тыңла әле. Көлмичә генә. Әгәр дә без әниең белән Аңламыйсың бит! Аңлыйм, әти. Соң аңласаң, әйт кичекборын, бүген нинди көн? Җомга. Юк, чәршәмбе. Җомга. Чәршәмбе. Соң син ялганма, алдаш, миңа кушылып чәршәмбе диген. Ни өчен? Мин шулай телим. Син минем сүзне кабатларга тиеш. Әгәр кабатламасаң, юк, мин сине беркайчан да кызым дип йөртмәячәкмен. Мин шәһәр булсынлап әйтәм. Җитәр, Гайнулла. Син ә дигәндә, мин җә дип торганда җиткән, җитте. Әйтсен! Гөлфия кабатласын! Әти! Бүген чәршәмбе. Чәршәмбе. Бүген җомга. Җомга. Чәршәмбе. Чәршәмбе. Җомга. Җомга. Чәр- Чәршәмбе. Ярый. Барыгыз. Йоклагыз. Әти. Йоклагыз дидем. Әти, бүген җомга. Син чәршәмбе дисәң дә, мин җомга дим. Кыйнасаң да җомга дим. Әниең өйрәттеме? А? Нигә дәшмисең? Әниең шулай өйрәтергә куштымы? Ул. Ярый. Бар. Йокла. Әти, син миңа кычкырмыйсыңмы инде? Юк, кызым. Кычкырмыйм. Гафу ит, ярыймы? Үзем очына чыга алмаган мәсьәлә белән сине тинтерәткәнгә гафу ит. Авылны яратам мин, кызым. Җирне яратам. Шәһәрегезне җирем сөйми. Ә син кайсын яратасың? Авылда күңелсез. Сиңа шулайдыр. Сезгә шау-шу кирәк. Ә миңа басу өстендәге тургайның сайравы кирәк. Агроном булам дидем. Әти белән әни аяк терәп каршы тордылар, шәһәргә кудылар. Мин җомга дидем, алар чәршәмбе дип такмакладылар, җиңделәр. Сөенеп туя алмыйлар хәзер. Малайлары шәһәрдә. Нигә? Кем инде мин шәһәрдә? Ни файда күрде миннән химия? Беләм мин аны. Яхшы да беләмдер. Тик яратмыйм. Яратмыйм, кызым. Үсеп җиткәч аңларсың. Акыллы чибәр егетләр күп булыр, яратканың бер булыр. Күңелеңә хыянәт итмәскә кирәк. Җирне сагынам. Хәзер көз. Җир йокыга әзерләнә. Җир дә җир дисең, Гайнулла җаным. Алып кит соң безне. Әллә мин авылдан куркаммы? Чыннан да, әнисе, син авылда врач булып эшләрсең. Ә мин нишләрмен? Ә, мин нишләрмен? Соң инде, әнисе, алга күңелсез булса да юл бар. Артка юл юк. Айрым, айрым түтәлләр, без айрылдык, вайраннар булдык. Аерылмасын бүтәннәр, без аерылдык. Әти. Ай. Әти. Ни җырың юк, ни моңың юк, ди Фәһим. Җырың да бар, моңың да бар, картым. Өзгәләнмә, Гайнулла җан. Тавышы үземнеке түгел. Ә нигә Нурислам сүзен әйтеп бетермәде? Нәрсә ул? Беренче егетне акларга маташтымы? Аларныкын кем белгән? Син генә ул, йөрәгеңне ачып, шар ярып кычкырасың. Син сабый бала сыман бер катлы, алар әллә ничә катлы. Түгел. Әйбәт егетләр алар. Тик бүген Нурислам әллә нинди. Үзе күңелсез. Син аны күпме генә беләсең? Әнә, әллә кайчангы дуслары да аңлап бетерә алмыйбыз, диләр. Димәк, аңларга теләмиләр. Юкка кайтып киттек без, әнисе. Иң кызык сүз башлангач кына кайтып киттек. Нурислам безне картинасын күрсәтү өчен генә чакырмаган. Әйтәсе сүзе бар иде Нурисламның. Янәдән Нурислам квартирасы. Миләүшә белән Нурислам кунаклар киткән вакыттагыча кара-каршы утыралар. Сәгать ничә? Биш минуттан ике тула. Озатып куй. Соң инде. Дөресрәге, иртә. Әйе, менә һәрвакыт шулай без. Эш эшлисе урынга сүз сөйлибез. Син бүген әллә нинди, үзеңә ошамагансың. Шулай, мин инде күптән әллә нинди. Тик аны сез генә сизмисез. Ләүшә, беләсеңме? Кара әле, мин бит үземә ошамаган начар картина яздым. Алдан ук үземә ошамаслыгын белеп яздым. Менә. Нурислам! Нурислам, син нишлисең? Мин нишләгәнемне үзем, үзем беләм. Нурислам. Беләсеңме, Миләүшә, без аңлашабыз. Соңга калып булса да аңлашабыз. Әйе, әйе, аңлашабыз. Ә нигә кирәк? Кирәк. Кирәк, Миләүшә. Әйе, мин Фәим. Әйе, монда. Менә минем каршымда җылап утыра. Нурислам. Нәрсә? Нәрсә, алдашырга кирәк идемени? Рәхмәт. Гомер онытылмаслык иттең. Кая китәсең? Хәзер инде соң. Борчылма, җаным. Миңа кем тисен? Диярлек ирләр юк. Ә хатын-кыздан мин курыкмыйм. Миләүшә. Әйе, мин. Мин куймадым. Миләүшә туктатты. Юк, юк, җыламый. Көлеп утыра. Туктагыз инде, сез йокламаганны нигә без йокларга тиеш ди? Кәефме? Кәеф. Шәп бит, әй. Искиткеч. Тукта әле, кычкырмый гына сөйлә. Колагым композитор колагы кебек сак булмаса да ишетә. Пәриләр? Нинди пәриләр? А, әкияттәге пәриләр. Кемнәр алар дисеңме? Соң пәри пәридер инде ул, Фәһим. Синең кебек минем дә аларны күргәнем юк. Әйе, дөрес әйтәсең. Бөкре егетләре синең белән мин һәм башкалар ие. Рәхмәтеңә рәхмәт, Фәһим. Рәхмәт. Бөкреләр бездер инде ул, ә кемнәр алар пәриләр ди. Максатыңа ирештең. Йокламый Фәһим борчыла. Йокысы баскач йоклар әле. Беләсеңме, Нурислам? Беләм. Нәрсә? Минем ни әйтергә теләгәнемне беләсеңме? Беләм. Без бит дуслар. Бер-беребезнең ни әйтергә теләгәнен белеп торабыз. Әлегә көләбез, ә? Без бит дуслар. Бер-беребезнең нигә көлгәнен белеп көләбез. Син аптыраганнан көләсең. Ә мин син аптырап көлгәннән көләм. Миләүшә. Әллә бер кочаклыйммы үзеңне? Миләүшә дустым. Интекмә, Нурислам дустым. Әллә нигә кинәт кенә сине кочаклап үбәсем килде. Валлаһимы? Валлаһи. Нурислам! Бас! Нурислам! Бас! Өстәлгә бас! Нишлисең? Җырла, Миләүшә! Нишлисең? Төшер мине! Нурислам Миләүшәнең рәсемен ясарга керешә. Җырламыйм. Нигә? Җырламыйм. Барлы-юклы тавышым белән сәхнәдән азапланганым да җиткән. Синең каршыңда кыланасым килми, Нурислам. Картайдым, Нурислам. Мәгънәсезгә картайдым. Шуңа күрә дә синең әкиятеңнән куркып калдым. Син бит үзеңнең әкиятең белән безнең биографияләрне сөйләп бирдең, Нурислам. Беләсеңме, Нурислам? Нурислам, телисеңме, мин дә сиңа бер әкият сөйлим, ә? Баш өсте. Борын-борын заманда Юк, юк, Нурислам. Белмим мин әкиятләр. Беләсеңме нәрсә? Беләм. Юк. Беләм. Белмисең. Җинаятьчеләр без. Япа-ялгыз картайдык. Син хатын-кыз назына мохтаҗ буйдак. Ә мин ирләр иркәләвенә сусаган ялгыз хатын. Бер-беребезнең алдында кибеп, корып барабыз. Беләсеңме, Нурислам, мин бит Шәһитне синең хакка ташлап киттем. Һәм нәрсә булды? Шәһит һаман да шәһит. Икенче берәүгә өйләнеп яши бирә, балалар үстерә. Ә мин? Ә син? Борын-борын заманда, минем туган көнемдә, син безнең өйгә исереп килеп кереп, Шәһитне үтерәм диеп җикеренгән чакта, Шәһит безнең барыбызны да вак кешеләр дип атаган иде. Әллә инде ул хаклы булып чыкты? Ә? Нурислам! Нурислам! Нурислам, син әкиятеңне сөйләгәндә үзең турында уйладыңмы, ә? Ни дидең? Син әкиятеңне безгә төбәп сөйләдеңме, әллә үзең турында да уйладыңмы? Уйламасам, сөйләмәгән булыр идем. Алайса син бүген егетләрнең кайсысы? Җомга көнне чәршәмбе дип кычкырганымы? Әллә икенчесеме? Кемеңдер килде. Бу вакытта кем йөрсен? Юк, мин үзем ачам. Рафис, нәрсә булды? Менә җан дустыгызны алып килдем. Үзе дә йокламый, мине дә йоклатмый. Сезнең белән сөйләшергә дип килде. Я, сөйләшегез, сөйләшегез. Саҗидә, кирәкми, зинһар кирәкми. Нәрсә кирәкми? Нәрсә кирәкми? Нурислам белән сөйләшәсең бар идең бит. Юл буе шуны тукып килдең. Я, сөйләшегез. Рафис, нәрсә булды? Ул сезнең белән сөйләшергә дип килде. Саҗидә, Алла хакы өчен. Җитәр! Түздем, дәшмәдем. Мине курчак шикелле бер җиргә утыртып, үзегез теләсә ни сөйләшәсез дә, өйгә кайткач нервыңны талкыйсың. Мин томана, имеш. Сез акыллылар. Бармы акыллы сүз сөйләшкәнегез? Кырыкуыклар! Минем эчемдәге тышымда. Сезнең эчегездә дә юк, тышыгызда да юк. Барыгызның да кем икәнен беләм. Боргалап, сыргалап сөйләшүегезне әллә аңламый дип беләсезме? Дәвам итегез, Саҗидә ханым, дәвам итегез. Нәрсә авызыңны җырган буласың? Кирәк булса дәвам да итә алам, кирәк булса туктыйм да. Ә сиңа сүзем шул. Әйләндерәсе булма безнең ирләрнең башын. Саҗидә, тукта! Туктамаса нишләтерсең? Аерылыш! Җаның тыныр, рәхәтләнеп йөрерсең. Әллә мин үләрменме? Ул яшәгәнне әллә мин яши алмаммы? Кеше ирләре каршында боргалана белмәсәм дә үлмәм әле. Әгәр дә тагын Рәфис янына якын киләсе булсаң, кара аны, куелган тешләреңне коеп төшерермен. Саҗидә! Миләүшә, зинһар. Зарары юк. Сөйләсен. Дөресен әйтә бит. Әйдәгез, Саҗидә, сөйләгез. Эчегездәген тышыгызга чыгарып бетерегез. Бетерәм. Әллә бетермәмме? Рафис, Миләүшә, безне ике генә минутка калдырып торыгыз. Саҗидә ханым, бире килегез әле. Менә монда. Саҗидә ханым, сез бик туры сүзле хатын, йөзгә бәреп әйтәсез. Җибәр. Без бишенче катта, Саҗидә ханым. Миңа Рәфискә телегезгә ни килсә, шуны кычкырыгыз. Ләкин икенче тапкыр Миләүшәгә тел тидерсәгез, өегезгә юл шушы чарлак тәрәзәсе аша булыр. Әллә ыргытырсыңмы? Ыргытам, Саҗидә ханым, ике дә уйламыйм, ыргытам. Сез Рәфисне яратасыздырмы, үзегез беләсез. Мин Миләүшәне яратам. Керегез! Дәвам итегез, Саҗидә ханым. Сүзегезне бик дөрес башлаган идегез дә, читкәрәк киттегез. Чукынышып бетегез! Саҗидә! Кит! Өйгә кайтып керәсе булма! Ни әйттең син аңа? Чарлак тәрәзәсе аша ыргытам дидем. Рафис, бар куып җит. Әйе, Миләүшә дөрес әйтә. Өйрәтмәгез әле, зинһар. Алайса мин үзем. Сез нәрсә инде, валлаһи? Бер кая да китмәде ул. Ишек төбендә генә тора. Суыныр да керер. Ә сез монда шешәләр атышып нишләдегез? Менә өйләнешкән кешеләр ничегрәк яшиләр икән дип сынап карадык. Ничегрәк соң? Болай ярыйсы ук күңелле икән. Менә икәүләшеп чәчкән идек, өчәүләшеп җыябыз. Ни өчен килергә булдыгыз, Рәфис? Ә син нигә елмаясың? Синең ни өчен килгәнеңне беләм. Ни өчен соң? Шалтыратырга гына кирәк иде. Фәһим әнә шулай гына эшләде. Нәрсә ди? Кемнәр ул пәриләр ди? Кемнәр соң? Пәри ул пәридер инде дип җавап бирдем. Рафис, Саҗидә урамда басып тора. Хатын-кызны гафу итәргә өйрәнегез. Бар. Гафу итә-итә шушы көнгә калдык инде. Вакланма, Рафис. Вак булгач нишләтәсең? Заманында ваклар дип шәһит куып тараткан иде. Бүген Нурислам. Үзегез чыгып киттегез. Нишләргә иде соң безгә? Кайтып китәргә ашыкмаска иде. Яки кайтып китәргә иде дә, ятып йокларга иде. Ә менә мин йоклый алмадым. Мин дә йоклый алмадым бит. Ни өчен? Шуның өчен. Тагын әкиятме? Тагын әкият. Беләсең нәрсә, Нурислам? Һәр нәрсәнең чиге була. Әгәр дә үзеңне бездән өстен куеп безне мыскылларга уйласаң, ниятең барып чыкмас. Бер-беребезнең бәясен бик яхшы беләбез. Беләбез дип әйтергә ашыкма, Рафис. Син бүген, мәсәлән, беләм дидең, ә Нурисламның нәрсә әйтергә теләгәнен белмәдең. Син белдеңме? Һәрхәлдә сезнең кебек пырлап, ашыгып чыгып китмәдем. Китмәсәң, сәбәбе бүтән булгандыр. Рафис. Нинди сәбәп? Син Саҗидәңә ошый башладың. Гафу ит. Ләкин Нурислам үзгәрде. Җай туры килгән саен кимсетергә чамалый. Үзенә каршы берәр сүз әйтсәң, мыскыллап көлә яки вәгазь укырга тотына. Бер вакыт мине кешелексезлектә гаепләде. Хәтерлисеңме? Хәтерләмим. Бер исерек теләнчегә хәер биргәндә, хәтерлисеңме? Урамнан икәү барабыз, чатта бер исерек хәерче утыра. Нурислам кесәсеннән вак акча чыгарды да шуның кулына салды. Нигә алай эшлисең дигән идем, вәгазь укырга тотынды. Ул чакта син хаксыз идең, Рәфис. Безнең заманда теләрергә җирлек юк. Әгәр кем дә булса хәер сорап кулын суза икән, ачлыктан түгел. Эчәргә акча кирәк ул исерек башка, эчәргә сорый ул. Нигә сораганында минем ни эшем бар? Кеше минем күземә карап кулын сузган. Ә минем кесәмдә тиеннәр. Син бирмәдең, синең эшең, мин бирдем, минем эшем. Һәркем үз акчасы өчен үзе хуҗа. Менә-менә. Синең эшең, минем эшем. Үзеңне аерып куя башладың. Дусларыңның фикере синең өчен бер тиен тормый. Син генә тәти егет. Без чәршәмбе дип кычкырабыз, син юк. Безгә төрттереп әйткәнеңне аңламадыкмы? Кайчакларда мин чәршәмбе дип кычкырганмын икән, син дә җомга дип кенә яшәмәдең. Без дуслар әйдә, теләсәң дуслар булып калыйк, тирәнгә кермик. Рафис, бар ач. Үзем. Үзем. Син кайтасыңмы, юкмы? Бар әле. Ярай. Әйдәгез, рәхим итегез, Фәем, Эльмира, әйдәгез. Рәхим итегез, түрдән узыгыз. Өстәлне яңа гына җыйган идек. Саҗидә ханым, сез аш-суга оста. Чәй кайнатып эчерегез безгә. Менә ярдәмчеләр кирәк булса, Эльмира белән Миләүшәне алыгыз. Саҗидә ханым, үтенеп сорыйм, ачуланмагыз инде. Пальтогызны салыгыз. Менә шулай. Менә шулай. Хатын-кызның җаена тора белмисез. Өйрәтәм, өйрәтәм, өйрәнә алмыйсыз. Өйрәтергә остарып киттең шул. Миңа бәйләнә Рәфис. Әле генә тетмәне тетә башлаган иде дә, сез килеп комачауладыгыз. Дәвам ит, Рәфис. Тик син кыланма, ярыймы? Ясанма. Ярый. Кыланмыйм да, ясанмыйм да, тыңлыйм гына. Фәһим дә юкка гына килмәгәндер, аның да әйтәсе сүзе калгандыр. Соравына төгәл җавап аласы килә торгандыр. Сез гаепләүчеләр, мин гаепләнүче. Алыгыз соравыгызны. Әллә бераз көтәсезме? Бәлки, Гайнулла да килеп керер, хатынын ияртеп. Хәер, аның килмәве дә мөмкин. Ул безнең арада ун гына ел бутала. Без инде күптәнге гаепләүчеләр һәм гаепләнүчеләр. Дәвам ит, Рафис. Мин әйтәсен әйттем. Юк. Юк әле, син башладың гына. Ни әйтеп башлаганың Фәһимгә дә мәгълүм булсын. Һәр нәрсәнең чиге була, диде Рәфис. Үзеңне өстен куеп безне мыскылларга уйлама, диде. Үзең дә җомга дип кенә яшәмәдең, диде. Дәвам ит. Әйе. Нигә алай бик тирән сулыйсың, Фәһим? Син кыланма, кыланма. Туктагыз әле, туктагыз әле, сез нәрсә инде икегез дә? Ну, кыланмыйм мин. Кыланмыйм да, ясамыйм да. Әгәр дә кыланам икән, минем кылануыма карамагыз. Иң элек син миңа шуны әйт. Кемнәр ул пәриләр? Иң элек ул әкиятне ни өчен сөйләгәнен әйтсен. Гайнулла. Валлаһи, Гайнулла. Яле. Ягез. Менә рәхмәт. Рәхмәт. Гайнулла, нәрсә? Ни өчен? Әйдә уз, утыр, әйдә. Юк, юк, юк. Рәхмәт. Карале. Безне мыскыл итеп куып җибәрделәр дә гел үзләре рәхәтләнеп утыралар. Менә килдек әле, Нурислам. Ачулансаң да, ачуланмасаң да килдек. Йөрәк түзмәде, малай. Тик сез көлмәгез, ярыймы? Син нәрсә, йөгердеңме соң? Яре, утыр, тынычлан, утыр, утыр, утыр. Баскычта менгәндә генә. Тик сез көлмәгез. Сез күптәнге дуслар, ә мин яңа. Мин беләсезме ни өчен килдем? Мин аңларга килдем. Әкиятең гыйбрәтле, Нурислам. Ләкин нигә сүзеңне әйтеп бетермәдең? Аңлыйм мин. Тормыш катлаулы. Ләкин дөньяда ак бар, кара бар. Ак белән караны бутап булмый. Бутарга ярамый. Мин дөреслекне әйткән егетләр яклы. Кешене кеше иткән нәрсә дөреслек, хаклык. Алдашып, яраклашып яшәүчеләр дә бардыр. Дөреслекне әйтергә куркучылар да бардыр. Бәхәсләшмим. Яши бирсеннәр, мәтәлеп китсеннәр. Ләкин нигә сез, нигә без бердәм булып икеләнмичә бер авыздан яшәсен җомга дип әйткән егетләр өчен бокалларны күтәрмәдек? Нигә бәхәс купты? Әллә соң без үзебезнең сафлыгыбыздан шикләнәбезме? Күңелләребезгә кер кунганмы? Намусыбыз, вөҗданыбыз тапланганмы? Минем беләсем килә, аңлыйсым килә. Туктале син, тынычлан әле, Гайнулла, Гайнулла. Юк, юк, юк. Юк, мин килми дә идем. Эх, егетләр. Әйдәгез әле. Турыдан-туры, ачыктан-ачык әйтегез әле. Минем ни гаебем бар? Сезнең алда, бүтәннәр алдында. Әгәр дә мин дуслыкка әз генә хыянәт итсәм, йөземә төкерегез. Кактырып, суктырып, әйтмәгез миңа. Нигә син боларны безгә карап сөйлисең? Әкият Нурисламныкы, без тыңлаучылар гына. Я, Нурислам. Нәрсә, я? Мин ни әйтергә тиеш? Аңлыйсыз бит инде, егетләр, нигә аңламаган булып кыланасыз? Аңламаган булсак, без менә менә шушылай яңадан җыелмас идек. Ярый. Әйдәгез, ана чәй әзер. Иң яхшысы чөкердәшеп чәй эчик. Чәй эчик тә таралышыйк, чәй эчик тә таралышыйк. Рәхәт, тыныч, тамак тук, өс бөтен. Менә, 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 Эльмира. Һәрвакытта да син шулай башлап җибәрәсең дә, аннан миңа бәйләнәләр. Ә бәлки, һаман да бер сүз сөйләү хәерлерәктер? Һәрхәлдә уңайлырактыр. Ничек дисең әле син, Гайнулла? Эх, егетләр дисеңме? Эх, егетләр. Гаепләргә ашыкма син мине, Рәфис. Кем сезне мыскылларга җыена? Әкиятне авыл агаеннан ишеткәч, иң элек мин үзем турында уйладым. Үткән тормышыма, иҗатыма анализ ясадым. Әллә ни эш кылганым юк икән, менә шул ачыкланды. Өстән-өстән генә яшәлгән. Иң аянычы шул, дуслар. Безнең дуслыгыбызга шикләнә башладым мин. Чын дуслык микән ул? Дуслыгыбыз да шулай өстән-өстән генә түгел микән? Шулайдыр. Шуңа күрә һаман бер сүз сөйлибездер без. Урынлыга да, урынсызга да бер-беребезне бик тиз мактыйбыздыр. Бер-беребез алдында тәти булып кына күренергә тырышабыздыр. Я менә әйтегез әле, ни өчен мактадыгыз инде сез мине бүген? Күккә чөярлек нәрсә язылмаган бит, күреп торасыз. Хәер, мактавыгызның да рәте чираты булмады. Тик кенә болай гына ни дә булса әйтеп котылу өчен генә. Менә монысын арттырып җибәрдең, дус кеше. Бәлки, бәлки, кем белә, бәлки күңелегездә бүтән уй да бардыр. Миңа да шулай тоелды. Хәер, эш анда гына түгел. Йөрәкне әрнеткәне без барыбыз да саегып барабыз. Тирәнгә кермик димә, Рәфис, тирәнгә керик. Су читендә чупырдаудан ни мәгънә, вак балыклар гына бит су читендә йөзә. Чөнки анда су җылы. Җылы суда рәхәт аларга. Безгә дә рәхәт. Бер-беребезгә җылы су сибешеп, шаярабыз, көлешәбез. Ярга ятып кызынабыз да тагын чупырдашабыз. Зур балыклар вак балыктан үсә. Дөрес. Дөрес, балык тиз үсә, без бик әкрен. Кырыктан уздык, күпме үстек, дуслар. Заман бездән зур эшләр көтә, ә без нишлибез? Син нәрсә? Син нәрсә? Безне бетереп ташларга җыенасыңмы? Читтән берәү тыңлап торса, җыен салам торхан, җыен эшлексез, җыен әрәм тамак җыелган икән дип уйлар. Борчылмагыз, уйламаслар. Без бит тик тормыйбыз, эшлибез. Ләкин аз, бик аз эшлибез. Табигать безгә сәләт, дәүләт безгә белем биргән. Болар барысы да әҗәткә бирелгән. Ә без шул әҗәтнең күпмесен түләдек? Уннан бер өлеше түләнде микән? Ә бит безнең түләр чагыбыз, ир урталары. Ансы аңлашылды. Аңлашылмады, Фәһим. Һәрхәлдә син аңламадың. Күзләреңнән күреп торам, мин әйткән сүзләргә синең исең китми, борчылмыйсың. Эчтән генә мине ахмакка санап көлеп утырасың. Сиңа пәриләрнең кем икәнен генә белергә кирәк. Әйтимме, кемнәр алар пәриләр? Мин сөйләгән әкияттәге пәриләр безнең күңелебезгә, йөрәгебезгә кереп оялган менә үшәнлегебез, ялкаулыгыбыз, ваемсызлыгыбыз, битарафлыгыбыз. Тәти булып кына күренергә тырышуыбыз. Алар туй ясый да туй ясый. Ә без һаман шул бер үк сүзне сөйлибез. Чәршәмбе, чәршәмбе, чәршәмбе шуның чаклы күнегелгән дөньяның, тормышның бүтәнчә булуын без күз алдына да китерә алмыйбыз. Менә ни өчен мин сүземне өзеп кенә әйтеп бетерә алмадым, Гайнулла, өзеп кенә әйтеп бетерер хәлдә дә түгел. Нигә? Ике бөкре белән яшәгәнче, бер бөкредән котылып, кызларны гашыйк иттерү начармыни? Һәркемнең бит яратыласы, сөеләсе килә. Ак белән караны бутарга ярамый дисең, Гайнулла. Без аны бутамыйбыз. Ләкин төсләр спектры бит ак белән карадан гына тормый. Акны актан, караны карадан да аера белергә өйрәнмәгәнбез, чагыштырып карый белмибез. Сез бәлки беләсездер, ә менә мин белмим. Барыбер болай яшәп булмый. Икенең берсен сайларга кирәк. Сайларга кирәклекне беләбез, ә менә сайларга иренәбез яки куркабыз. Мин барыбер җомга дип әйткән егет өчен эчәм. Мин дә сиңа кушылам, Гайнулла. Ләкин кеше кесәсенә кергәндә урлашырга ярамый дип кычкырган карак хәлендә булу ничектер уңайсыз. Нигә шул чаклы куертасың? Ярый. Ярый. Куертмыйк. Нигә кирәк? Я, дуслар, ни өчен эчәбез? Борын-борын заманда пәриләр җомга көнне чәршәмбе дип такмаклаганда, аларга кушылып чәршәмбе дип кычкырган егет өченме? Әллә меңләгән пәригә каршы чыгып, җомга дип әйткән егет өченме? Ни өчен? Сез Галиәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Дуслар җыелган җирдә спектаклен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Нурислам, рәссам, Наил Дунай, Миләүшә Нәҗибә Ихсанова, Рафис, элек шигырь язган, хәзер әдәбият галиме Рауил Шәрәфи, Саҗидә, Рафисның хатыны, Дания Нурлы, Фәһим, композитор Ирек Бахман, Эльмира, Фәһимнең хатыны Фирдәвес Әхтәмова, Гайнулла, химия фәннәре кандидаты Әзһәр Шакир, Галия, аның хатыны Флера Хәмитова, Рөстәм, Рәфис белән Саҗидәнең малае Сәлим Мифтахов, Гөлфия, Гайнулла белән Галиянең кызы Фәридә Хафизова. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Марсель Сәлимҗанов. Алып барды Рим Каримов. Радиопостановка магнитофон тасмасына 1979 елда язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.